Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Апалар, абыйлар, мөхтәрәм хәзрәтләр, менә Дагестаннан килгән кунакларыбыз да бар икән арабызда. Хуш килдегез дибез сезгә. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Аллаһ субхана ва тааляның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барыбызга да насыйп булсын. Без сезнең белән менә бүген Кызыл Камыш авылына матур бер мәҗлескә килдек. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Аллаһының йорты, Бәйтулла ның мәҗлесе. Сират күперен аша сыкмыйса, беркем дә җәннәтле була алмый. Пигамбәрләр булсын, әүлиялар булсын, изгеләр булсын, иманлы бәндәләр, инша Алла, Алланың рәхмәте белән, Алла насыйп итсен чыгарга, гөнаһлы бәндәләр гөнаһларына күрә төшә барырлар. Янып тора тәнең, яңадан үсеп тора, шул булган келләрне генә чыгарып, тәмугтан ыргытырлар икән. Аның тышында дигән, менә шундый тереклек суы шикелле Алланың нигъмәте бер күл, шунда төшкәч, яңадан шул гөнаһсыз тәне үсәр, тән. Ят илләрдә дә, зур гарәп дәүләтләрендә нинди фетнәләр, нинди сугышлар бутап барган вакытта, шул Сирия белән дә Менә әле Сириядә дә тынычлык урнаштырырга илебезнең президенты тырыша. Сирия бит Дамаск, шуны аңлагыз, гади генә бер шәһәр тигел ул. Дамаск шәһәре Хәзрәти Айса аләйһиссәламнең иңәргә тиеш булган шәһәре. Ахырзаман алдында Айса аләйһиссәлам шул шәһәргә иңәргә тиеш. Без мосылманнар да Айса аләйһиссәламнең килүен көтәбез, ышанабыз. Христианнар да ышана. Менә шул якта, әлбәттә, сугышларны булдырырга ярамаганлыкта, тынычлык булырга тиеш, шуның өчен илебез дә монда хезмәтен куя. Күрәсездер, Татарстанда да нинди былтыр хәлләр булганны, әле быел да менә тагын ничәнче циркауны яндырганнар инде. Аны бит шул дошманнар Халыклар арасының дуслыгын бозарга, төрле диннәр, төрле милләтләр дус торганны бозарга тырышып, ямьсезләтергә тырышып йөргән менә нинди, нинди бәндәләр бар. Алла сакласын. Шуның өчен без, иманлы кешеләр, Алла Субхана ва Тәгаләнең әмеренә, Коръәненә ышанган кешеләр, Пәйгамбәребезнең хәдисенә ышанган кешеләр, башка диннәрне дә хөрмәт итеп яшибез һәм илебездә дә менә 8 меңгә якын мәчетләр төзелә, мәдрәсәләр, Күпме булышлыклар бара торган булса, безгә үзебезгә, мосылманнарга тагын да тырышыбрак яхшы хезмәтләр, яхшы эшләр башкарырга тырышырга кирәк. Безнең район башлыгы Николай Иванович Петров, район администрация башлыгы Николай Иванович Глухов сәламнәрен сезгә җиткезергә, алар миңа үтенеп сорадылар инде, бездән сәламнәрен җиткерегез. И без дә халык белән бергә шушы Бүгенге мәчетне ачу хакында алар тоже мәчетне капитальный ремонттан соң шундый матур җиткезеп ясаган җегетләргә, көч куйган, акча белән булышкан кешеләргә район администрация исеменнән бик зур рәхмәтемне белдерәм. Бу минем фикерем генә түгел инде. Казан фикере, Татарстан фикере. Бүген Чувашстан татарлары бөтен дөнья, бөтен Россия татарларына уңай мисал итеп тора. Шуңа без шатланабыз. Сез дә шатланасыз. Шулай бит? Чувашиядә безнең ике иҗтимагый оешма. Теге, аның берсендә Чувашстан мөселманнарының диния нәзарәте, безнең мөфтиебез Арбий хәзрәт Крганов, аның диния нәзарәтенең рәисе, Мансур хәзрәт. Һәм дөньялык теге безнең теге тормышны алып баручы ул безнең милли мәдәни мөхтәри. Аны әйтәләр инде национальный культурная автономия татар Чувашской республики. Бигенге көндә генә түгел, 20 еллап без бергә эшлибез. Безгә эшләргә җиңел сезнең белән. Потому что халкыбыз бигенге көндә тотрыклы, үз көнен үзе күрә белә. Менә шул алдагысы көндә дә шулай матур гына яши, яшәргә тиешбез сезнең белән. Раббым Илаһи, Синең ризалыгың өчен кылган бу эшләр, риясыз гамәлләрдән кылып, рәхмәтеңә сыйдырып, кимчелекләрен төзәтеп, тутырып, ярлыкап, афу итеп, Раббым, рәхмәтең белән кабул кылып алса идең. Раббым, хасил булган әҗерләрен, барча шул кулыбызны күтәреп, Амин, кабул булсын, диеп утырган шул мөселман кардәшләребездән, Раббым исеменнән багышладык сөекле пигамбәребез Рәсүлү Әкрәм Мөхәммәд Мостафа салләллаһу аләйһи вә сәлләм рух шәрифләренә, йорты җәмәгатьләренә, әһле бәйтиһи, сахабәи кирамнарына. Шәһри Болгар туфрагында шәһит булып яткан барча болгар бабай-әбиләребезнең, ил-баш, остаз, алим-голяма, имам-мөәззин, ахун, казыйшан хәзрәтләремез, силсиләи саадәт каддәсаллаһу сирра, ил имамнарыбызның, мәхәллә картлары рух шәрифләренә багышладык. Рухларын хошнут кылып, изге җаннар, пигамбәрләр белән җәннәт түрендә бергә кылып, безләргә бу дөньяда дәүләт биреп, ахир дәмдә иман белән ярлыкаса иде.